Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрә. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Иркен якты кабинетлар һәм дәресләр өчен заманча җиһазлар. Ярчалыда балалар сәнгать мәктәбенә капиталь ремонт дәвам итә. Яңгырлар күбрәк, уңыш азрак, бакчачылар дым артык күп дип борчылалар. Иркен якты кабинетлар һәм дәресләр өчен заманча җиһазлар. Булары барысы да хыял түгел, чын барлык булачак. Ярчалыда балалар сәнгать мәктәбенә капиталь ремонт дәвам итә. Төзелеш эшләре агымдагы елның февралендә башланып китте. Түбә ремонтланган инде. Әлегә фасадны ясый торалар. Толырак хәбәрчебез материалында. Балалар сәнгать мәктәбе 1978 елда төзелгән һәм бу бина тарихында беренче капиталь ремонт. Шуны билгеләп үтәргә кирәк, монда чын мәгънәсендә барысында яңартачаклар, идәннән алып түшәмгә кадәр. Электрические, канализационные сети, вентиляция, кровля – все это требовало срочно капитального ремонта. Мы очень рады, что сейчас у нас проходит капитальный ремонт. Мы ждем обновленное здание, отделок новых классов. Классы будут чистые, новые, просторные. Хәзер төзүчеләр фасад эшләрен башкаралар. Ремонтчылар сүзләренчә, һава торышы аларның эшендә дә үз төзәтмәләрен керткән. Яңгырлар вакытында алар урамда эшли алмыйлар. Ул вакытта алар бина эшенә күчәләр. В этом году из-за продолжительных дождей работы по фасаду значительно замедлились. Несмотря на это, мы ловим хорошую погоду, работаем на фасаде с люлек. Вот совершенно сейчас они здесь на месте. Фасад у нас комбинированный, он состоит из керамогранита и композита. Бина эшендә төзелеш эшләре 75%-ка тәмамланган. 1 июньнән белгечләр 1 катта эшли башлаган. Моңа кадәр анда музыкантлар укыган. Шуңа күрә ремонт этаплап 2 һәм 3 катларда башкарылган. Сейчас на данном этапе уже выполнена, получается, перепланировка помещений. Залы объединены, то есть для повышения комфорта учащихся, то есть залы будут большие, светлые, с элементами дизайнерского ремонта. Также выполняются все замены полностью сетей электрических, слаботочных, вентиляционных, канализационных. Моннан тыш сәнгать бүлеге өчен өстәмә кабинетта барлыкка киләчәк. Также мы начали ремонт актового зала. Там планируется замена напольного покрытия сцены, оно будет увеличиваться. Мы также будем обновлять стены, декоративку, потолки, будет сценическое оборудование. Капиталь ремонт яңа уку елы башланганчы тәмамланыр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яңгырлар күбрәк, уңыш азрак, бакчачылар дым артык күп дип борчылалар. Бу җиләк җимеш һәм яшелчәләргә тискәре йогынты ясарга мөмкин. Мәсәлән, җиләк балсызрак, шикәрле, корырак була. Җиләкләрне вакытында җыеп өлгермәсәң, явым-төшем күп булу сәбәпле чири башлыйлар. Бүген безнең төшерү төркеме Гидростроитель 1 бакча җәмгыятенә юл тотты. Дожди в наше время хорошо, но они хороши, когда посадка идет. Посадить все. А вот в настоящий момент дожди это уже лишнее. Я каждый день молюсь, чтобы Боженька дал нам день прожить без дождя, потому что помидоры ждем, чтобы краснели на улице. Моның өчен җылы һәм явым-төшемсез көннәр кирәк. Александр Бибякин сүзләренчә, куеп яуган яңгырлар уңышка тискәре йогынты ясарга мөмкин. Дожди, сами знаете, они, если один дождь прошел один раз, это хорошо, а если каждый день и ливни, это всему плохо. Урожаю. У меня хозяйка переживает за ягоды. Когда сыро и грязь, трава и сорняки, они больше всего идут. Кайбер бакчачыларның суганнары чири башлаган. Гидростроитель 1 бакчачылык ширкәте рәисе билгеләп үткәнчә, барысы да уңышны тиз җыеп өлгерә алмый. Урожай клубники в этом году большой и происходит быстрое гниение. Садоводы, зачастую работающие люди, не успевают собрать урожай, так как приезжают только по выходным. И получается, что когда они приезжают, уже урожай подгнивает. Ботва у корнеплодов растет, а сам корнеплод не формируется. Былтырда куеп яуган яңгырлар бәрәңге уңышына тәэсир итте. Бәрәңге чири башлады. Быел нәрсә булыр, әлегә билгеле түгел. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Соңгы 2 атна ярым вакыт эчендә Чаллыда курьерлардан файдаланып кылынган мошенниклык очраклары турындагы гаризалар белән полициягә 24 пенсионер мөрәҗәгать иткән. Алдауга барыннан да бигрәк хатын-кызлар бирешә. Бу хакта матбугат конференциясендә Россия Ичке эшләр министрлыгы тикшерү идарәсенең Яр-Чаллы шәһәре буенча бүлек башлыгы Рамис Нуретдинов хәбәр итте. Гомуми зыян 10 миллион сумнан артык тәшкил иткән. Бер очракта җинаятьченең изенә чыга алганнар толырак хәбәрчебез дәвам итә. Кагыйдә буларак җинаятьчеләр үзләрен банк, көч структуралары хезмәткәрләре, финанс белгечләре буларак таныштыра. Шәхси мәгълүматларны сорыйлар һәм корбаннарын исәп-хисап счетлары куркыныч астында булуына ышандыралар. Төрле ысуллар белән акчаларны саклап калырга тәкъдим итәләр. 3нче этап ышанучан корбаннарына акчаны пакетка салырга, яисә башка җиргә яшерергә һәм курьерны көтәргә кушалар. Иногда курьерами являлись сами потерпевшие. То есть они изначально передавали свои денежные средства в сумме 250, 300 и так далее тысяч рублей курьеру, таксисту. После чего куратор говорил о том, что имеются другие потерпевшие, им нужно помочь. Соответственно, другие потерпевшие, также пенсионеры, не зная о том, кому они привозят эти денежные средства, передавали нашим первым потерпевшим, пенсионерам. Тикшерү һәм оператив эзләү чаралары барышында шундый схемада катнашучыларның берсен тоткарлауга ирешәләр. Ул 19 яшьлек Новосибирский өлкәсе кешесе булып чыга. Наши потерпевшие доставляли денежные средства ему. Таких фактов у нас 8. Данный молодой человек, он задержан и уже дал признательные показания. Часть денежных средств была изъята в ходе обысков. Әгәр дә сез мошенниклар корбанына әйләнсәгез, тиз арада полициягә мөрәҗәгать итегез һәм булган хәл турында хәбәр итегез дип кисәтәләр Ичке эшләр министрлыгы идарәсе хезмәткәрләре. Лилия Гатина, Тимур Сафронов, яңалыклар. Қолдан қолға шәһәр мэры Наил Мәгъди шефлыкка алган чәй сугышчыларына шефлык ярдәмен шәхсән тапшырды. Бар нәрсә дә сугышчыларның үзләренең заказы буенча җыелды һәм узатылды. Бу квадроцикллар, квадрокоптерлар, тепловизорлар, махсус техника һәм башка бик күп әйберләр. Махсус хәрби операция башланганнан бирле бу 41нче гуманитар ярдәм һәм соңгысы түгел. Шәһәр башлыгы читтә калмаучы һәм җиңүне якынайтуга мөмкин булганның барысын да эшләүче һәркем рәхмәт белдерде. Я хотел бы от имени всех наших воинов поблагодарить челнинцев за столь серьезную, важную и нужную материальную поддержку. Мы благодарны за то, что в такое непростое время наши предприятия, организации, учреждения находят финансовые возможности для приобретение вот такой нужной и важной специальной техники. Эта техника в ближайшие часы будет находиться в зоне специальной военной операции, уже на линии боевого соприкосновения и, безусловно, выполнять важную задачу по защите интересов нашего Отечества. Всем за помощь и поддержку огромное человеческое спасибо. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз. 1 августа Радио Кунель приглашает вас на грандиозный концерт, посвященный дню рождения радиостанции во Дворец культуры «Энергетик». Мощная энергетика звезд татарской эстрады перенесут зрителя в мир искренних эмоций и неповторимого настроения. Начало в 19:00. Ждем вас, дорогие наши зрители.